ең шатмын едім мына көрішуге һәм енді бүгінгі кешені давайте просто отдыхать дейік һәм кайфовать дейік. Әйткенде давайте достар, мына тек отырмайық, хотя бы не көңілдірек болайық енді, чөнки бүгінгі кешені ербаш шағыр, бейгі шегір, егер шегір. Мен сөйлешу бойынша мен не татарша сөйлеше білмеймін, не башқұртша, не русша. Әлі енді непонятный кеше болып шықтым да қойдым, короче. Но енді мені алмай ма, достар? Әне Путинді туған күн құттықтайық. Итак, поздравляем Путина с днем рождения! Тыңлайбыз машинада, тыңлайбыз радиода, тыңлайбыз үйде, тыңлайбыз наушникларда. Үзенчәлекле бір шәхес сәхнәдә нидер яңалык тыңлыйсы килә һәм менә концертын караганнан соң тагын да күбрәк карыйсы килә. Би, җырлый, энергичный, ташып тора, зал кытырайын җәмәгать. Менә малайлар да минем инде бер репертуарыннан 25%-ын яттан беләләрдер. Ниме малайлар? Радик Юлакшин ничек булма? Мен өстәп кетем, әле беренче тапкыр Татарстанда безнең концертлар нык каушыганым, һәм белмәдем ничек булыр икән, ничек каршы алырлар икән. Ну, бүген белдем. Зур рәхмәт, мин чын күңелдән йөрәк белән сезнеке, һәм сез минеке. Әйткәндә, бүгенге концертта инде 3 телдә булды. Ул рус телендә, татарча һәм башкортча. Һәм өр-яңа формат дип әйтермен, ни өчен? Чөнки ведущий юк, музыкантлар юк, үзең генә саңда һәм кешеләр белән якынлашаң һәм аны аңлатылма, аны күрергә кирәк. Минем уйлавымча, һәм минем уйлавымча бу яңа формат. Яңа формат. Шулай дип мин уйлыйм һәм сезгә охшар дип уйлыйм. Чөнки концертта татар телендә лә тагын рус телендә җырлар бар һәм башкорт телендә. Барысы да 30%. Бөтә һәр националь халыкка ул ярар. Руслар да килә ала, башкортлар да һәм татарлар. Шулай дип, иң мөһиме, мин шатман. Башкортстанда, Татарстанда беренче сольный концертымды куйганга. Рәхмәт халык.